Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Татарстанда 75 кишиде коронавирус ачыкланган, авыруларның 3тен 1 Чаллыдан. Төзелеш актив рәвештә алып барыла. Татар драма театры бинасының реконструкцияләүне республиканың мәдәният министры бәяләде. Ураза гайте бәйрәме онлайн. 24 майда мөселманнар бәйрәм вәгазьләрен интернет аша тыңлый ала. Чаллыда COVID-19 диагнозы тагын 23 кешедә теркәлгән. Татарстанда соңгы тәүлек эчендә 75 кеше зарарланганы ачыкланган. Аларның 74-се авырлар белән якын элемтәдә торган. 22 майга Чаллыда коронавирус юктырган кешеләрнең гомуми саны 370, республикада 2621 кеше. 20 май көне Татарстанда COVID-19 белән авыручы пациентларның 10-нчы үлем очрагын теркәлделәр. 1963 елны туган Казанда яшәүче ике яклы пневмония белән авырган коронавирус инфекциясының авыр формасыннан дәваланган. Татарстанда чит ил туризмын яңарту 2021 елга көтелә. Бу хакта Татарстан Республикасының туризм буенча дәүләт комитеты рәисе Сергей Иванов хәбәр итте. Аның сүзләренә караганда, Татарстанда беренче чит ил туристлары ел ахырына яки 2021 елда килә алачак. Коронавирус юктыруының беренче очраклары чит илләрдәге кешеләрдә ачыкланган. Шуңа күрә халыкара туризм эшен соңгы чиратта гына яңартачак дип билгеләп үтте ул. Шулай ук дәүләт комитеты рәисе соңгы елларда Татарстан Республикасына туристларның агымы күтәрелешен искәртеп узды. 2019 елда гына да республикага 3,5 миллион артык турист килгән. Россиянең башка төбәкләрендә яшәүчеләрдән тыш Татарстанда ешрак кытайлар, төрекләр һәм ираннар булып кайткан. Дәүләт Думасы еш ярымга кадәр балалар пособияларын икеләтә арттыру турында закон кабул итте. Тиешле закон 3нче ахыргы укылышта кабул итилде. Моңарчы беренче балага ай сайын 3375 сум бирелә иде. Хәзер пособие һәр балага түләнә. Пособие 6752 сум тәшкил итәчәк. Түләү эшне югалтучыларга гына түгел, һәр гаиләләргә бирелергә тиеш. Стеналарда яңартылган буяулар, заманча дизайн һәм җиһазлар. Мәләкәс авылының гомуми белем бирү мәктәбендә косметик ремонт эшләре тулы куәтенә бара. Эшләр үсеш ноктасы федераль программасы кысаларында башкарыла. Күпме кабинет яңартылачак, ремонттан соң уку процессы ничек үзгәрәчәк, хәбәрчебез материалында. Мәләкәс мәктәбенә 16 ел, биредә 3 авыл җирлегеннән 1-нче сыйныфтан алып 11-нчегә кадәр 160 бала укый. Күп кенә кабинетларга ремонт кирәк ди мәктәп директоры. Эшләр май башында башланды. 4 кабинет һәм 1 шахматный, шашечный холл. Кабинетлар безнең ир балаларның хезмәт кабинеты, кыз балаларның хезмәт кабинеты, ОБЖ кабинеты һәм инде информатика кабинеты. Косметик ремонт тәмамланган диярлек. Хәзер мәктәптә яңа җиһазлар кайтуны көтәләр. Шул исәптән информатика кабинеты өчен компьютерларда. Безнең бүгенге көндә түшәмнәр, идәннәр һәм стеналар тәмамланды. Безнең кала стенадагы трафаретлар точка роста надписе һәм узорлар ясарга. Мәктәптә ремонт эшләре үсеш ноктасы федераль программа кысаларында алып барыла. Әлеге проект ярдәмендә бөтен ил буенча мәдәният, мәгариф, технологияләр үсеше белән бәйле иҗтимагый киңлекләр үзгәрә. Эльвина Андрова, Валерин Важилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллы башкарма комитетының мәгариф һәм яшьләр эшләре буенча идарәсе бүленәчәк. Аның урынына 2 төрле структура, мәгариф идарәсе һәм яшьләр эшләре буенча идарә булачак. Моңа кадәр Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов указы буенча республика яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгыннан яшьләр белән эшләү аерым алынган иде. Шуңа күрә муниципаль структураны республика дәрәҗәсенә туры китерәчәкләр. Карар шәһәр советының алдагы утырышында, ягъни 28 майда кабул ителәчәк. Татар драма театры өчен яңа бинаны реконструкцияләү актив рәвештә дәвам итә. Архитекторларның ниятләре инде күренә. Чаллыга Татарстан Республикасы мәдәният министры Ирада Әюпова килде һәм эшләрнең барышы белән шәхсән танышты. Тулырак мәгълүмат Эльвина Андрова сюжетында. Ирада Әюпова театр төзелеше шәһәр инфраструктурасына туры киләчәк дип белдерде. Министр билгеләп үткәнчә, бу бик мөһим объект һәм ул театр гына түгел, милли үзәк булырга тиеш. Монда яшьләр генә түгел, балалар гына түгел. Олы кешеләр дә һәр вакыт булырга тиеш һәм үз почмагын табырга тиеш.
Түзүлүш борлык этапларда да бара дип хабар иттилер түзүүчүлөр. Реконструкцияда ижтимагый түзүлүш ишлерде, биздөө ишлерде башланган. Июнь айында инде административ блок әзер булырга тиеш. Есть еще коммуникации, которые до конца не прошли. То есть вот мы должны в мае все эти коммуникации провести и как бы уже подготовить здание для руководящего состава театра. Үстөмө түзүлгөн яшьләр үзәге дә бизәкләү этабында. Төп эшләр үзәк кирүү урынында калган. Бирдә әле реконструкция бара. Жиһазлар өчен акча түләнгән, июль-сентябрь айларында кайтырга тиеш. Татар драма театрының элеккеге бинасына Курчак театры күчәргә ниятли. Там должна быть реконструкция. Сцену мы пока не трогаем, потому что там надо смотреть и щупать ее. Ну, как вот я так говорю. Это должен приехать режиссер какой-то, когда ставить спектакль именно на эту сцену, смотреть. Только поработав там, мы можем понять, что же все-таки нам надо переделывать. Яңа елны алар элеккеге биналарында каршы алырга, 2021 ел башында күчәргә җыена. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 24 майда мусульманнар ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк, әмма эпидемиологик хәл аркасында ул беренче тапкыр онлайн режимда узачак. Тулырак мәгълүмат безнең сюжетта. 24 майда мусульманнар иң зур бәйрәмнәрнең берсе ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Чаллы мәчетләрендә бәйрәм намазы булмаячак, әмма моның урынына Казанның Калгали мәчетеннән турыдан-туры трансляция узачак. Айыз кардарлар, сезләрне ушбу мөбарәк ай Рамазан айын тәмамлап, аның менә шушы Гайд-эль-Фитр ураза бәйрәмнәре ирешү белән чын ихлас күңелдән тәбрик итәсем килә. Аллаһу субхана тагала инде кабул итсә иде шу уразаларыбызны, тоткан уразаларыбызны, кылган барлык амалларыбызны ихластан Аллаһ Тәала кабул итсен, уразаларыбызны илләребезгә, көннәребезгә Аллаһ Тәала иминлек, тынычлык, бәрәкәт бирсә иде. Бөтен гаиләгә чын тынычлыклар Аллаһ Тәала насыйп итсен. Һәм инде Аллаһ Тәаладан сорыйбыз, һәрбер намазыбызда, һәрбер көндә, һәрбер сәгатебездә Аллаһ Тәала безнең өстәлебездән шу коронавирус афәтләрен алса иде. Фитр садакасын мусульманнар мохтаҗларга Рамазан айы тәмамланганчы бирергә тиеш. Ул 100 сум инде урта хәлләр өчен һәм инде байраклар өчен инде 600 сумнан дип әйтелә. Ул инде җан башыннан бирелә, һәм инде уразаны кабуллыкка ирештерә торган садака. Ураза бәйрәмен 3 көн билгеләп үтәләр. Бу вакытта мохтаҗларга булышырга, бер-береңә бүләкләр бирергә һәм тәм-томнар әзерлиләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 23 май көне сәхәр 1 сәгать 5 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 50 минутта башлана. Традицион рәвештә нәкъ менә шушы изге айда республика мусульманнары мохтаҗларга ярдәм күрсәтүдә аеруча активлык күрсәтә. Чөнки Рамазан айы күрсәтмәләренең берсе садака һәм закат түләү. Әскремлеләргә һәм авырларга карата изге гамәлләр кылган һәм юмартлык күрсәткән өчен савап бу 30 көндә күп тапкырга арттырылып языла һәм кеше Аллаһы Тәгаләгә якыная ди дин белгечләре. Тоткан уразаларыгыз, биргән садакаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Хочешь зарабатывать больше или освоить новую профессию? Дополнительное образование с возможностью трудоустройства. Академия МОМО. Маникюрист, массажист, косметолог, бровист. Набережные Челны. 47 74 54. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.